Бүген бөтен дөнья туберкулезга каршы көрәш көне. Ул киң җәмәгатьчелекнең игътибарын йогышлы авыруга каршы профилактик чараларны нәтиҗәле уздыруга юнәлтүне күздә тота. Туберкулезга каршы көрәшнең быелгы чаралары вакыт бара лозунгы белән үтә. Татарстан радиосының иртәнге манзара тапшыруы туры эфирында Идел буе федераль округының баш фтизиатры профессор Равил Вәлиев туберкулезны дәвалау һәм йогышлы авырудан саклануның көнүзәк сорауларына җаваплар бирде. Үпкә, бронх, сулыш юллары авыруларының үзенчәлекләре турында сөйләде. Шулай ук ковидка каршы прививка ясату мәсьәләсенә тукталды. Радио тыңлаучыларны кызыксындырган кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Бүгінгі күнде инде dünya күләмендә bu проблеманы күтәрелде. Дөрестән дә менә dünya күләмендә шушы профилактик чаралар аркасында халык бит ел сайын инде флюорография узадыры, тикшерүләре вакытында туберкулез табылып, аны вакытында дәвалар өчен инде шушы коронавирус аркасында күп профилактик чаралар тыелды. Шуның өчен инде бүгенге көндә узган кешеләрнең саны кимеде. Шуның аркасында авыруларның саны официаль цифрлар буенча кимеде, ләкин без кызганычка каршы инде көтәбез. Менә шушы коронавирус биткәченнән кешеләр инде ограничениялар менә бу биткәченнән кешеләр флюорография уза башлагачыннан алар арасында туберкулез авыруларының саны артырга мөмкин дип, шуның өчен бу кызганычка каршы шушы коронавирусның сәбәбе дип әйтеп була. Шуның өчен инде әгәр дә сезнең мөмкинлегегез бар икән, флюорографияны вакытында узарга кирәк.